Алтын казаным минем, нурлы казаным минем. Башкалабыз Казан каласы. Синең нурларыңа сихерләнеп, гел алга гына килә барасы. Шал тарихлы татар илен минем, горурлыгым, иманым, җәннәтем. Данын еракларга киткән синең, син байлыгым минем, дәүләтем. Көннән көн син яшәрәсең үзең, мең яшеңне инде узсан да, хисләрем минем тулышып ага, Кыл Шәриф мәчетен узганда. Ак яулыклы әби, кәләпүшле бабай, чиккән читекле кызлар горурлык, кылган гамәлләр дә күкрәк киереп, мин татар бит диеп торарлык. Санап бетергесез, бик хисапсыз икән, Шәкшәк, Кыстыбый һәм дә Гебәтия. Татар халык ашлары гына бик күп хөрмәтләргә ия. Спортта да иң беренче, ул татарның ул һәм кызлары. Алтын медальләр генә яулыйлар, күгебезнең алтын йолдызлары. Тукай, Җәлил, Мусаларны бар да саный үзенеке итеп. Әмма чын татар егетләре алар, яшәмибез бердә үчитеп. Сөембикә манарасы Кыл Шәрифнең мәчетен, изге татар җирен бизи. Беләсез, кунакка килгән чакта киң итеп ачып керәсез. Горурланам синең кызың, синең тукымың булганга. Татар җире туган телдә моңнар агылып торганга. Кайда гына ишетсәм дә туган ана телемне бисмилладан башлап җибәрәм. Һәрбер яңа көнемне. Автор Гөлнур Галимова.